Хәйле кеш, мөхтәрәм тамашачылар! Сезнең белән Батырлар тапшыруы һәм мин Айдар Шәймәрданов. Әле күптән түгел генә без Балык бистәсе районында кунакта булып кайттык. Биредә Сабантуй газетасы призына татарча көрәш буенча ярышлар узды. Әлеге ярышларның ачылу тантанасын без сезнең игътибарга тәкъдим итәбез. Сабантуй газетасы призына үткәрелгән көрәш ярышларының оештыру өлеше шактый югары дәрәҗәдә иде. Җыр бию тамашалары тирән эчтәлекле, Milli mədəniyyətimizin öz işinə alğan çıxışlardan tırdı. Balıq bistəsi sənqət əxilləri şın məğnəsində bəyrəm yasadı tamaşaçılarqa da, kilgən qunaqlarqa da. Kilgən qunaqlar digəndən, alar bir kürünüklü şəxislər. Ağul Xucalığı xəm Azıqtılık Ministri Marat Əhmətov, Şağir Robert Mingnullin, Tatarça Kirəş Federasiyasının Başqarma Direktörü Nail Hamidullin. Tamaşanı qunaqlarını üzünə qabılı etkən Balıq bistəsi Municipal Rayon Başlığı aşıb jibərdi. Parafrasyon terahmet ettiğimiz azı kilaydı. Öpünler ayınlarına siz bu federasyonu başlığı bulgandan sonra bu işlerinde bir cahilı gitti. Hazır şunlu konkurensiye, hani nişe rayon, 48 kreşeler, min ulimindi kileşekte balık bistelerde özlerinin orunların, layıklı orunlarına orlar deyip, şartlar tutur bu inşa da, Prezidentimiz Mitim Şaripşka da, Rüstem Nurgaleşke de bir rahmet ettiğiniz kile. Milli tribiz sınğı yıllarda büyük yukarı derecelerge erişti. Mının negizinde Marat Gıtıp ulu Ahmetov'nın ismi tıra. Аның ярдәме белән бик күп төбәкләрдә милли тербез ныгыды. Һәр районда крашны камилләштергә мөмкинлекләр, шартлар тудырылган. Моннан тыш, Марат Гытов улының һәр ярышка килергә тырышуын, аның чын мәгънәсендә җан атар, милләтебезгә һәм крашыбызга каршы кеше икәненә дәлил булып тора. Һәр ярыш саен ул крашчыларга да, тамашачыларга да тирән, нигезле фикерләрен җиткереп, киләчәккә үгет нәсихәтләрен бирә. Хөрмәтле дуслар, Birinciden barığızında təbliğ etəsim ki, ləmnə Şuşu Beyrəm həm qiyaşlı motor gün bilən. Üzünə görə Saban düğünü şaqırıb mündəşkən motor gün bütündü bu. Həm mənə biz sizin bilən əli sport beyrəmi olaraq güreşini zoqlab güzətiribiz olda bu vaxtda da. Əli gütkən mizgildə biz zor sənqət beyrəminin şahitləri bulduq bütündü. Kiləşəkkə əli bu yarış balıq listəsinə Tatar güreşin yanadan bir kuzğatıb, Hem Kuplev, İlnar Ahmetcanov, Cevdet Hüseyinov gibi bütün Rossiyaya, Respublikamızga, milletimizga tanılgan şunday buldukly jigitlerini tağan Kuplev bulduruw üçin bir etergeç bolar dep oylaym. Qabat martaba barasında bayramla tebrik etem. Motor kresh kuresi kile, jiñüşlerini aldanın kutlap kuyası kile, barlık balık bistelerini bahtli motor turmuş ham umuş yıl tilim. Балык бистәсе дә элек-электән көрәшчеләргә бай. Шушы төбәктә туып көрәшне үстерүгә төрле яклап ярдәм күрсәткән җанатарлар да аз түгел. Сабантуй газетасы призына багышланган ярышларның оештыру хукукы балык бистәсенә тапшырылган икән, димәк аңа зур ышаныч, өмет баглаганнар дигән сүз. Командалы беренчелекләрендә дә алар республикада дәрәҗәле урыннарга чыкканнар иде. Бире дә Hakimiyyət başlığının azərək yanadan da bir kuzgatıb yuvarı üçün şunada itiləgi buldu. Həm şuna görə biz o itiləgini bir xublab qabul etdik. Bizim işin indi ol bir ne kadar jingillik de bir işin ki iştiru məşəqətlərinin kubuluşu jirli vəlas üzüsünü ala bitindi. İkinci dəyəqdən qarağanda rayon işin faydalı mənə əli üzümün şəqişdə itib etdim. Kurşu tirədən kilgən kişilərə komandlar biri də tap-tap jimik etsələr, o azərək жирле гурурлыкны уятырга, кузгатырга тиеш булайм тагын да бер балык бистәлләренә, бистәлләргә татар кришин тагын да менә инде республикада тотырыклы призлы урыннарны алардай команда булдыру өчен бер зур тәргеш булыр дип саныйм. Әлеге төбәктә узган ярышларның үзенчәлекле яклары әз булмады. Ярышларны уздыру мәсьәләләренә балык бистәсе халкы, хакимият зур тырышлык белән якын килгән. Сабантуй газетасы призына уздырылган бәйгеләрнең иштәлеге белән тапшырубызның икенче өлешендә дә таныштырырбыз. Мөхтәрәм тамашачылар, бездә кунакта Татарстан Республикасының атказанган тренеры, энергетика университетының өлкән укытучысы Илдар Миннемөхәммәт улы Хабибуллин. Әйле кешеләр, Илдар әфәнде. Әйле кешеләр. Илдар абый, крәш биографиягыз белән таныштырып китегез әле. Мин үзем Кукмара районының Зур Кукмара авылында туып үстем. Безнең авыл элек-электән крәш ярата торган авыл инде. Миңа менә әйтергә кирәк, повезло. Минем иптәш малаем бар, Хафизов. Тахир, ул шундый фанат малай. Без аның белән бергә ярышып, бергә заниматься иттек инде. Һәм миңа тагы укытучы бик зур булышлык күрсәтте. Рахимуллин Рафаил абый,
ушундай жакшы организатор, мен андай организаторларны сирекдир деп ойлойм. Ул бизне менә шу айттырып, күреш спорт юлына кертеп җибәрде. Без ул вакытта күп төрләр белән шөгыльләндек, бик күп төрләр заниматься итмәгән төрләр шул бигәс калгандыр. Мин чаңгыда да чаптым. Футболда ойнадык, хоккейда ойнадык, настольный тенниста, чаңгы белән дә чемпион районнар булып калдым. Теннис буенча да. Армияга киткәч, менә армиядан соң гына мин кирдем Казан филиалы, Волгоград Волгоград университетына. Шунда киргәч, мин грек-рим көрәше белән шөгыльләнә башладым. Аннан безнең рәттән татарча көрәш белән шөгыльләнә башладык инде. Татарча көрәш үзегез беләсез, ул бит көч таләп итә. Без ул вакытта физкультура институтына булгач бик әзерлек зур ие, әзерлек зур ие. Татарча көрәшне мин Казан химстрой спорт залында башлап җибәрдем. Гайнетдин абый җитәкчелегендә ул миңа күп булышты. Әйбәт кенә көрәшеп, менә Сабантуйларда батыр калып, значит, Казан ярышларында, Казан беренчелекләрендә призлы урыннар алдым. Күкмарал Сабантуйларында батыр калдык. Казан Сабантуйларында батыр калдык. Шулай итеп көрәшеп йөргәндә җәрәхәт алдым, бик зур кулны сындырдым. Шуннан соң инде врачлар әйткәннәр, көрәш алмасаң бүтән дип. Ну, аңа да карамастан бер ел ярым дәвалангандан соң тагы көрәшә башладым. Тагы көрәшеп, тагы батырлар калып, тагы призлы урыннар алып йөрдем. Хәзер сез Илдар Хаматович менә республикабызның иң дәрәҗәле тренерларыннан берсе. Бу тренерлык эшеннән чыгып киттегез. Тренерлык эшенә мин көрәш вакытында ук үземнең егетләр бар инде, малайлар белән үзем көрәшәдер идем. Әйтергә кирәк, играющий тренер дигән шикелле. Үзем көрәшәдем, үзем алар белән шөгыльләндек. Аннан соң инде менә әйттем бит, җәрәхәт алгандан соң көрәшә башладым да, тагын бер кат җәрәхәт алдым. Аннан соң инде көрәшне ташларга туры килде, менә тренерлык эшенә күчәргә туры килде. Ну, энергия университетка эшләргә килгәч, тренерлыкка тренерлык белән шөгыльләнә башладым. Монда минем менә беренче укучыларымнан, значит, Ибатуллин Фаим, Зөлфәт Хасанов, менә Айнур Гараев, Чаллыда оқыған Чаллы Малайы. Мына ол жігітлер менің ең бірінші күрешін оқушыларым деп айтамын. Мынан тышары сіз өзіңіздің ұлдарыңызда күреш сырларына үйретесіз. Мына мен өзім де күреш біле әзмес мауығып шұғылданып жүрген кіші боларақ тренерім әтей де шулай оқ. Сіз шулай оқ әтей кіші һәм тренер. Жеңіл іш ме тренер әтей болу? Тренер әтей болу жеңіл түгілдір. Шулай да. Мына ол бит һәрбір тренер шул бик ауыр эш инде әйтәм. Ул бит психология белән бәйләнгән кеше белән эшлисе. Кайберсенә аның катырак та идәрә кирәктер, кайсын юмаларга да кирәктер име. Менә үз малайыңа шөгыльләндергәндә аңа күбрәк теләп куясың. Может быть, ортыграк та куясыңдыр, мөмкин булмаган моментларда. Шул вакытта аз генә аңлашылмаучылыкта килеп чыга, сине аңламый да калалар. Тренер булу үз малайыңа өйрәтү җиңел түгел. Жеңіл түгел. Аннан башқа мына менім егітлер бар. Илгиз Ахметгалиев біздің мына чемпиондар болып қалды енді. Россия, Татарстан чемпиондары. Аннан соң біздің Нұрғалиев Руслан, бек үмітлі күрәшші мына үш мәртебе Татарстан біріншілігі һәм Россияны жеңді. Шуннан соң да мына өзімнің малайын айтарым Илфатына. Ол да біздің Татарстанның иң көчле көрәшчеләреннән санала, һәр ярышта призлы урыннарда алып бара. Илдар Хаматович, сезне бик күп кенә дәрәҗәле ярышларда баш хөкемдар итеп күрергә туры килә. Көрәштә әлбәттә кимчелекләр дә булмый калмыйдыр. Аларны төзәтү юнәлешендә нинди эшләр алып барырга була? Нинди киңәшләр әйтер идегез? Көрәш безнең хәзер бик зур дәрәҗәдә алып барыла. Шулай ук, действительно, бездә 400-ләп, 500-ләп көрәшчеләр җыела. Оларны алып бару бик жеңел түгел. Менә әле генә менә Рыбный Слободада балык бистәсендә булып кайттык яшьләр арасында. Менә көрәшчеләр анда киләләр, әз генә яшьләрнең 15 яшьтән кимерәге, алар кеше яшьтәге көрәшчеләр көрәштәндә. Паспортсыз бит. Аларның әз генә
подставка деген нерсе де буларга мурун шуну иши. Аларны килеп өтүрү керек. Может быть, керектер 15 жаштан киртирген паспортлу көрөчүлөрүн гана жарышка. Дагы шуну айтыра керек. Көрөчүлөр арасында түрлү әзерлекле көрөчүлөр бар. Аларны мына көрөшкө чыгар алдынан жылытып, разминка жасатып чыгара турган биздин күрөштө урундар эс. Ошол урундарны жок, урундар мына айрым ковёр деп айтырга керек инде, коёрга керек. Аларны жылытып чыгарга керек. Мына бул мүмкүнчүлүктөрдү болдурууга тырышырга күрөш барында. Хөкүмдарлар ишине эмне бая берер дегиз? Хөкүмдарларга келгенде биздин хөкүмдарларны мына биздин бир унап судья бар инде, биздин мына Зәләев Рифкат, Миндубаев Илдар, Әнәс Гараевлар, алар бик яхшы судьялар. Ну, алар гына әз бит, алар белән гына чыгып булмый. Кирәк хөкемдәрләр эшенә килгәндә алар белән эшләргә, аларга алып бара кирәк. Какой-то укулар алып барырга. Алар белән эшләргә кирәк. Аларны яшьләрне кертергә кирәк. Хөкемдәрләр арасына Илдар абый, кагыйдаларны күрәшне камиллаштыру юнәлешендә нинди эшләр алып барырга кирәк дип уйлыйсыз? Кагыйдаларны камиллаштырырга кирәк, тормыш алга бара, һәр вакытта да. Менә мин әйтерем, кагыйдаларга үземнең карашларымнан чыгып әйткәндә, менә күрәшне бросок дип әйтәбез инде. Ясаганда, алым ясаганда бер алымны күтәреп, яхшы итеп, матур итеп, амплитуда деп айтабыз. Амплитуда менен сый. Кайбир киши мына азына көтүп ортада барып коёйму. Шуңа да бир бал, аңа да бир бал була. Жик түшөгүнө карап инде. Амплитуда менен аткан балга 3 бал берерим мен. Ушул 3 балны кирсек жакшы болор эле. И тагы мына кайбир киши бирси күрөшө, бирси күрөшүнө гүл итеп кана бара. Токтотуп кана бара күрөшү эмне? 5 минут шулай күрөшөлөр. Судьялар иксине де замечание, искертүү бир баралар им предупреждение. Менә шулай көрәшмәгән, ул жыгылмый, аякта тора. Ул деген көрәшмәй дә, дегенгә дә көрәштермәй. Менә анысын күрә белергә кирәк, аларны да менә. Андый нишкәлекләр бар инде анда. Күп. Ну, кагыйдаларга безнең Нальхусның үш кагыйдаларын үзгәртү турында һәрбер кешенең әйтемнәрен фикерләрен туплап барайы, аны тора-бара үзгәртерләр. Илдар Миннимөхәммәтович, безгә килеп, фикерләрегез белән уртаклашкан өчен сезгә бик зур рәхмәт. Киләсе очрашуларга кадәр сау булыгыз. Сау булыгыз. Мөхтәрәм тамашачылар, бездә кунакта Татарстан Республикасының ат казанган тренеры, энергетика университетының өлкән укытучысы Илдар Миннимөхәммәт улы Хабибуллин иде. Ә без тапшыруыбызны дәвам итәбез. Бергәләп Балык Бистәсе районыннан алып кайткан сюжетны карабыз. Бу пьедесталга җиңүчеләрне яшь батырларны үз исендә күтәреп торырга туры киләчәк. Аның авторы татарча көрәш дөньясында билгеле спортчы. Ул да Сабантуй газетасы призына уздырылган ярышларга тамаша кылырга килгән иде. Балык Бистәсе үзенең көрәшчеләре белән дан тоткан район. Безгә бу юнәлештә эшләргә хәзерге вакытта хакимият башлыклары, җитәкчеләр бик зур ярдәм итә. Һәр ярышны киңәшеп, бергә уртакка салып, проблемаларны бергә хәл итәбез. Мин әйтәсе килә, менә бу көрәшне монда булуы белән мин бик горурланам. Шулай ук үземнең бу ярышка әзерлектә көчемне кертәсем килде инде. Махсус әлеге ярышлар өчен эшләнгән пьедесталның тирән эчтәлеге бар. Аны ясаганда иҗади яктан якын килгәннәр. Җиңүчеләр баскычын медаль төсләренә охшатып ясаганнар. Күреп торасыз, пьедесталда беренче урын алтын төсендә ясалган күзәтмәй төрлән, икенче урын көмеш төсендә, өченче урын бронза төсендә. Бу пьедестал барлык кунакларга бик ошады дип әйтәсе килә. Бу пьедесталга мин телемендә ярышта иң көчле җиңүчеләр мине басыр дип. Көрәшчеләргә килгәндә, алар елдагыша яхшы әзерлек алган, чөнки дәрәҗәле ярышлардан берсе булган Сабантуй газетасы призына үткәрелгән ярышларда җиңүче калу үзеңнең исемеңне тарихка язу дигән сүз. Быел Татарстан командаларыннан тыш Мары иленнән дә көрәшчеләр килгән иде. Бүген без сезнең игътибарга оештыру мизгелләрен, көрәш ярышларының җыр бию өлешен тәкъдим иттек. Бу юктан гына түгел. Көрәш ул милли мәдәниятебезнең бер өлеше, җыр биюләр белән үрелеп барганда тагын да ныгый чыныга.
Сабантуй газетасы призына өткәрелгән ярышларда Саба командасы беренче урында калды. Алдагы тапшыруларыбызда Балык бистәсендә узган әлеге ярышларга тагын тукталып узарбыз. Бүгенге тапшыруыбыз шуның белән тамам. Без сезнең белән киләсе очрашуларга кадәр саулашабыз. Исән-имин булыгыз.